Әлеге вакыйга бөтен дөнья өчен төп яңалык була. Совет кешесе беренче булып космоска менә. Космоска күтәрелгәннән соң икенче көнгә Совет матбугаты Гагарин казанышыннан гүрелдәп тора. Нәкъ 60 ел элек басылган «Комсомольская правда» газетасы төп биттә Гагарин, аның ничек космоска күтәрелүе һәм әлбәттә инде ЦК КПССның бөтен дөньяга мөрәҗәгате һәм анда Советлар Берлегенең башка илләрдән алга китүе турында сөйләнә. Кайсы битне генә карама. Гагарин фотосы һәм хәтта ки шигырьләр дә нәкъ менә аңа багышлана. Нәкъ ул чорда Гагарин Советлар Берлегенең беренче секретаре Никита Хрущевтан да популяррак кеше булган. Стало ясно, что и первый космический полет будет связан с именем советского человека. Совет Берлегендә генә түгел, бөтен дөнья матбугаты битендә төп тема Гагарин. Кричат заголовки английских газет. 5 яшь ул вакытта, кичкенә вакытым, безнең урамда радио бар, бик мотор дип әйттеләр. Передаем и так далее, шулай дип. Впервые в Советском Союзе запущен космический корабль «Восток» такой-то. Значит, космонавт Юрий Гагарин. Бөтен кешенде кычкырды, күңелле беренче тапкыр беркемдә шамал күккә карап куйды. Пилотом-космонавтом космического корабля «Спутника Восток» является гражданин Союза Советских Социалистических Республик, летчик-майор Гагарин Юрий Алексеевич. Тарихчы Альберт Борханов өчен Гагарин шәхесе аерым игътибарга ия. Ул күп еллар Гагарин урамында яшәгән. Монда әле һаман Совет рубиналары иң кызыгы авиация мөхите саклана. Шулай ук Борханов Гагарин медале иясе. Да здравствует наша социалистическая родина! Син татарин, мин Гагарин. Бу Гагаринның үзенең шоферына карата әйтә торган сүзләре булган. Аны 2 ел татар егете Гариф Сәйфиев машинада йөрткән һәм Гагарин шаярып, без бит адашлар дип әйтә торган булган. Гагарин белән татарин. Звездный городокта хезмәт иткән солдат Гариф Сәйфиевне Гагарин үзе сайлап ала. Галәмне яулаучыны ул 2 ел машинада йөртә. Көндәлек эш минутлап бүленгән була. Татар егете түгел һәм түзем, шуңа да 2 елдан соң Гагарин Сәйфиевка шоферы булып калуны сораган, ләкин Сәйфиев ничек кенә эшләргә теләсә дә, күңеле Татарстанны сайлый. Мәскәү өлкәсендә гарнизонда да Гагаринның күршесе татарлар була. Гомәровлар гаиләсе әйтүенчә, Гагарин татар милли ризыклары ашарга яраткан. Ася, у тебя что-то, по-моему, вкусно пахнет. Я говорю, да, заходи. Вот тогда только бедет, кустую всех рассказываю. Меня бу аның белән күрешкәндә инде бала бар инде. Телефон трубкасын тоткан, елмайып торучы Гагаринның бу Хрущевка космоска барып кайтуы турында сөйләве. Әлеге сүрәтне камерага Махмуд Рафыйков төшергән. Бу гына түгел, Гагаринның иң тарихи фотоларын татар фотографы ясый. Бик елмайып тора торган, конечно, бәхетле кеше, елмайып, рәхәтләнеп сөйләп барсында. Мин башта аны шушы диспетчерскийда төшердем кинога. Но теге Хрущев белән сөйләшә алмады ул шул диспетчерскийда, чөнки әйттеләр, менә икенче бүлмәгә барсы да снимать ителгән. Каягына карама, Гагаринны татарлар уратып алган. Ни өчен? Сәбәбе гади, татарлар космик халык. Чөнки бу өлкәне өйрәнергә һәр вакыт ашкынып торганнар. Курсантлар училищесында Гагаринны очарга татар учучысы Яткәр Акбулатов өйрәтә. Моннан тыш, космонавтика сәнәгатендә татар конструкторлары күп була. Ни өчен нәкъ менә Юрий Гагарин беренче булып космоска очкан. Чынлыкта аның урынында татар кешесе була алган. Публицистикада бу мәсьәлә күтәрелгән, ләкин җаваплар юк. Гагариннан соң космоска татар кешесе Марс Рафыйков менәргә тиеш була. Чиратта Шәрәфетдинов, Саттаров, Султанов була. Ләкин теге яисә бу сәбәп белән алар космоска очмый кала. Америка ягыннан да татар астронавты Сәйид Салах очарга тиеш була. Ләкин аны да үткәрми калалар.